Kalendarda 12 mart xayrli erta barchag'izga da. Birinchi salamimiz Toliyati shaharina aşa. Bugün o'zining motor tug'an kunin millatdoshimiz Zilfiya Qayum qizi Habib Rahmonova qarshilay. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Алик, улы Марс, кызы Зарина, улы Эмир, әтисе Qayum, әнисе Роза, сеңлесе Гүзәл, кызы Эльвина, сеңле Лилия кытлылар. Тольятти, Смоленск һәм Иске Атлаш авылыннан килгән бар изге теләкләрне дә берләштереп, сезгә Зөлфия ирештерергә тырышырбыз. Үзе дә 3 бала анасы булган кызыбызны, яраткан апабызны матур туган көне белән кытлап китер алдыннан бар җылы сүзләрне эзләргә керештек. Ләкин кайсын гына сайламыйк, һаман аз булып сизелде алар безнең өчен. Кара әле кызым, бүген табигатьтә синең бәйрәмеңә шатлангандай, нинди матур яз кояшы аркылы елмая. Син бит үзең дә, нәкъ шул яз кояшыдай, бар кешегә дә бик ягымлы. Ата-ана хакын хаклап яшәүче, туганлыкның кадерен белүче, изге күңелле кеше син. Балабыз тормыш иптәше Алик белән татулыкта 3 сөекле балаларын сөеп үстерәләр. Өлкән уллары Марс инде Смоленск шәһәрендә үзенең хәрби бурычын үтәп тора. Аллага шөкер, тормышыннан уңган кызыбызның бүгенге көненә зарланасы да юк. Шуңа күрә бәйрәмендә теләгебез, иң мөһиме саулыктан Раббым үзе сине аермасын диюебез. Гаиләгездә гел тынычлык һәм мәхәббәт тантана итсен. Исән сау гына Марсыбызда намуслы хәрби хезмәтен үтәп, горурлыгыбыз булып әйләнеп кайтсын. Без Зөлфиябез сине барыбыздан нык яратабыз. Алдагы тормышыгызда кайда гына булмагыз, нинди генә эшкә алынмагыз. Бар җирдә дә сезне тик уңышлар гына көтеп торсын. Бәлахаза, кайгы-хәсрәтләр сезнең өегезне гел уратып узсын. Туган яктан ирегүле сәлам сиңа сала әтиәниең. Нык ярата барча туганнарың, кадерлиләр сине сеңелең. Тормышта син үз урының табып, бигрәк матур яшәп киләсең. Безнең өчен дә син алга таба яшәр өчен нык көч бирәсең. Теләгебез балам, бәхетле бул, бала кайгылары күрмәгез. Уңышсызлык, хәвеф-хәтәр дигән начарлыкны бер дә белмәгез. Шатлыкларың синең көннәр саен, яшең сыман артып торсыннар. Бар якыннар төрле чагыңда да һаман янәшәңдә булсыннар. Кадерле Зөлфия Qayumовна, чын күңелдән без дә якыннарыгызның изге теләкләренә кушылабыз һәм күчтәнәч итеп бүләккә матур җырда юллыйбыз. Үсәсез балаларым, алма турим, кызылы тәмле була. Бала бар йорт эшләрендә, дөньялар ямьле була. Алма турим, кызылы тәмле була. Бала бар йорт эшләрендә, дөньялар ямьле була. Alma bəlişlərində bələki günə şaqların düşürüb pislərimə. Alma turim, bəliş salam almadan. Tatlı bəlişdə tatlırak, tatlı bəlişdə tatlırak. Bulalmış ulu baladan. Alma turim, bəliş salam almadan. Tatlı bəlişdə tatlırak, tatlı bəlişdə tatlırak. Bulalmış ulu baladan. İdə bəlişi ilsiləri, yurğanların tartıb yaban saxlaq təmli düşlərin. Qoyla almalar jiligə,
Yazmış bäxetler birsin dip balalarımını uyla. Koyula almalar jilige tür bakşama sipelip balalar deyip yaşibız, balalar deyip yaşibız ömür boyu üzülür. Uylar aşıma buturam almalarımını turam. Yazmış bäxetler birsin dip, yazmış bäxetler birsin dip balalarımını uyla. Yazmış bäxetler birsin dip balalarımını uyla. Balalarımны